Biz bir xalqdağı kişi, Zayski. Zayskilerge neçe tesir etsin. Müderristan bizning tege yüz aklığımız. Nek ana gerek bulgan irek mende de. Men mesela gıybet degen evre tükürüp de qaramam men. Benim turda näse oylarlar dep isimde gitmey. Men hatta kiyinum bilen de özüm sezmesden müderris metoduna köçtüm ahırısı. Hatım kız bulup kiyinir üçün yigitler iş gitkeş köp akça kirek. İş gitkeş köp vakit kirek. Hem iş gitkeş köp sabırlık kirek. А как поддержка? Ул менә без аралаштык бит инде, без Дейсел Көрнәй, Аркай Зайдулла, Газинур Мурат, әйме. Аның йогынтысы булмый калмагандыр. Миңа шәхсән булды дип саныйм мин аны. Аның шушындый кеше булганлыгын белгәч, мин уйланып куйдым. Чыннан да ни өчен әле без адым сайын, сүз әйткән сайын, нәрсәдер кигән сайын, нәрсәдер эшләгән сайын, кеше нәрсә уйлар икән, ничек кабул итәр икән дип борчылабыз. Ни өчен? Мен өзімді иреклі кіші деп санаймын. Һәм әлеге дүнияда иреклі болырға мөмкинлекне исбатлыйм. Ул миңа күп нәрсәгә өйрәтте. Менә аның шигырьләрен укыгачтан үз эшеңә тугры булуга, үз идеяңа, үз синең кешенең төпле фикере булырга тиеш, үз идеясы булырга тиеш. Bir нәрсәдән дә курыкмаска тәэсир итте. Күңелемдә бик күп хисләр уятты. Дөньяны аның күзлеге аша карарга мәҗбүр итте. Алыга омтылып яшәргә, тырышырга куйган максатларга ирешергә. Аның шигырьләрен укыгач, минем дөньяга карашым үзгәрде.